Татар матбугаты айрыша нинди темаларны яктыртты? Атналык күзәтү белән сезне журналист Миңназим Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Тормыш мәшәкатьләре белән сизми дә калганбыз. Җиргә кар яту белән кала кибетләре халыкны яңа ел бәйрәменә әзерли башлаганнар икән. Мондый захмат белән тартышкан заманда аны иртә көздән башлаганда да артыгы булмас иде мөгаен. Шәһри Казан газетасы журналисты Казандагы зур кибетләрдә чыршы, яңа ел уенчыкларының күпме торуы белән кызыксынып чыккан. Тормышка дәрт уята, алга таба яшәргә көч бирә торган бәйрәмнәрне һәр кайсыбыз зур өметләр белән каршы алганлыктан, сатучылар шуны аңлап, табыш арттыру өчен шулай иртәләгән икән быел, яңа ел белән. Хәер, кибетләр генә түгел, Казан мәйданнарындагы чыршыларын да җыюшына керештеләр бүген. Ахыры хәерле булса иде. Шул ук Шәһри Казан газетасы шушы арада гына 55 яшен тутырган мәгълүм шәхес, журналист һәм продюсер Рифат Фаттахов белән ачыктан-ачык әңгәмә урнаштырган. Ничек дөрес итеп, нәтиҗәле итеп яшәргә кирәклеген мин яңа гына аңлый башладым кебек дип әйткән Рифат Әхмәтов журналистның шактый четерекле сорауларына да сыргаланмый гына җавап биргән. Югыларны без дә гомер бәйрәме белән ихластан котлыйбыз, аңа алдагы тормышында уңышларына юлдаш булса иде дигән теләктә калабыз. Рәхәт хәзер, көн сайын диярлек нинди дә булса халыкара бәйрәм. Менә 19 ноябрендә халыкара ирләр көне булганлыгын күпләрегез белми калгандыр шәт. Ватан Татарстан газетасы онытмаган беренче битенә чыгарып биргән. Аңлашыла инде, бәйрәм булгач аның асылы турында да сүз булмый калмый. Егет булык ирләр дигән язмада журналист Ират абруе турында фикерләшергә булган. Язманың эчтәлеген сөйләп тормыйча, андагы бүлекләрнең исемнәрен генә китерү дә җитәдер. Уясында ни күрсә, медальның икенче ягы, күп ирләр ялкау, абруй югалмады, табигать үзгәрде. Ират я бәхәсез, я бер тиенгә дә тормый. Ватан Татарстан газетасы тагын бер авырткан җиргә кагылган. Газетаның сәяси һәм икътисади күзәтүчесе Рәшит Фатхрахманов синдә ник эш юк авыл дип сораган да, шуңа үзе дә авылда яшәүче кеше буларак төрле яктан килеп җавап эзләгән. Мондый очракта дөрес сүзгә җавап юк дип кенә әйтәсе кала. Шул газетадагы укытучыларны кыллыктан азат итәргә кирәк дигән язма күпләрнең колагын гына торгызып калмыйча, уйланырга да мәҗбүр итәр. Милли мәгариф өлкәсендә эшләп тормыш тәҗрибәсе туплаган физика-математика фәннәре кандидаты Марат Лотфуллин мәктәпнең бүгенге проблемаларына бармак тертеп күрсәтә. Аны хәл итүнең юлларын да урап үтми. Бик тә вакытлы язма. Симбигә журналындагы язмаларны бары тик хатын-кызлар өчен генә дип уйлаучы иратлар тирән ялгыша. Беренчедән, тормыш шул асыл затларыбыз башлангычында баруын дәвам итсә, икенчедән, алар бит безләрсез тормыш итә алмый. Менә шуңа да журнал битләрендә телгә кергән абруйлы иратларның да асыл фикерләрен укып куанырга була. Талантлы режиссер Айдар Жаббаров, Мәскәүдә татар штабын тотучы Рөстәм Ямалиев шундыйлардан. Иреннән 6 бала белән утырып калып, шуларны кеше иткән укытучы Әминә Әшрәпова турында да аның Гөрнәдердәй 6 улы сөйли. Гыйбрәтләр алам дигән кешегә ул адым сайын. Укудан һәм фикер йөртүдән аерылмасак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.